Бизәкле, матур кыймалы, айлы, шаптар кашкалы капка түбәләре, аккышлы кыюлары белән балкып торган бер йорт бар Актаныш районында. Аның хуҗасы Шәйхенур Әхмәтовкә 90 яшь тулды. Улуг юбилее уңаеннан Россия президенты Владимир Путинның котлау хатын Актаныш муниципаль районы башлыгы Энгель Фәттаховның тәбрикләмәсен һәм күчтәнәшен ул горурлык хисләре белән кабул итеп алды. Егетләр кебек әле Шәйхенур абый, тормышка мәхәббәте сүнмәгән, шушы яшькә җиткәндә дә күр күңелле булып калган. Осталыгы ата-бабасыннан ук килә. Әтисе Шәмси Әхмәт ага оста тегүче булган. Итек тә баскан, кайрат туннарына тиресен үзе иләп, үлчәп, җүләп, клиентына йөгереп җибәрә торган була. Ялдан уже сабанга төштем. Сабан сөрергә булды инде. Шуннан шер биргәндә, шулай дип 43 елны булды хәзер. 44 елны җиткән, 14 яшьтә миңа күнек итеп куйдылар. Бик яшьли тормыш арбасына җигелергә туры килә Шәйхенурга. Бөек Ватан сугышы башлангач, 11 яшьлек малай яуга киткән ир-егетләрне алыштыра. Яшьтәшләре белән сукар тына баса, басу тормалый, чәчү-чәчә. Авырлыкларга каршы торырга шушы чорда өйрәнә. От җиткәндәге тора бара илдә көндә күрелмәгән куәтле техникаларны иярли. Түбән Кама төзелешләрендә катнаша. Экскаваторга утырып, зур-зур котлованнар актара. Химия заводының нигезен торгызуга саллы өлеш кертә. Туган җирне тарту көче җиңә егетне. 70 елларда Актанышка кайта. Актаныш үзәген төзүдә катнаша. Такталачык, Уразай һәм башка мөһим объектларны сафка бастыруда эшли. Нижнекамскида булды инде. Эшләгәндә авыр эшләрдә, экскаваторларда эшләдем. 30 тонналы экскаватор. Барсан, Нижнекамскида туры килсәм, 150 метрлы трубаларның основаниен чыккыздым мен. Шунда эшләгән вакытта, значит, бик күтәрделәр. Яхшы итеп, значит, эшләделәр инде. Кайтармаска дип караган билдем, значит, 71 елда. Хәзер, значит, давай Актанышка кайтырга кирәк. Актанышка кайттым. Хәзер шушны Актанышка кайту белән төзергә инде Актаныш төзелә башлагачтан дамбаларда эшләргә туры килде. Беренче марта тора башладым. Уразай башыннан. Дамбада сотки бүлдәләр белән эшләр. Шушы авылларда нидә производство булгачтан авылларга иртеләр. Бер генә бүлдәләр районда. Тагын бер сәләте бар Шәйхенур абыйның. Гармунда бик матур уйный, яшьрәк чакта кушылып җырлаганда. 47 ел бергә тату гомер кичергән хатыны Мәгъфия апаны да карап тәрбияләп тора. Балалары, оныклары еш кунактып йортта. Уллары, киленнәре, оныклары кайтып булыша. Атырына әйтеп, 2 малай үстердек. Камил, Рамил, значит, 4 оныклар булды. 3 малай, 1 кыз. Шәйхенур Әхмәтовның авылның киләчәгенә битараф булмавы, халык җыеннарында фикерләре, тәкъдимнәре белән чыгыш ясавы да үрнәк сыйфат. Шәйхенур отчет җыелышларында, бөтен җыелышларда актив катнаша, үзенең фикерләрен сөйли торган абзый инде. Киләчәктә дә шуның үзенең фикерләрен тыңлап, ишетеп, яшәргә ясасаны инде безгә. Актаныш баш авыл җирлеге башлыгы Рәмис Минхаҗев Шәйхенур Әхмәтовның 2019 елда ТССРның 100 еллыгы уңаеннан районда узган Олы җыен фестивалендә катнашып, иң матур татар ие номинациясендә җиңүе авыл өчен зур горурлык булуын әйтте. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.